go play the final. Best for a DJ, best for final. The theme of my whole journey. Bir meydanda яшьләр биергә өйрәнә, икенче якта ретро автомобильләр күргәзмәсе белән кызыксына. Менә шундый күңелле һәм мавыктыргыч чаралар белән үтте Зәйдә яшьләр көне. Кич дәвамында төрле мәйданчыклар эшләде. Тамаша кылу гына түгел, рәхәтләнеп мастер-классларда да катнашу мөмкинлеге булды. То, что не надо забывать свои корни, даже если ты катаешься на электрическом самокате, то, что это все так важно в наше время, потому что много забывается, и всякие традиции, все, что надо помнить, я думаю, и ценить. Сугышчан Дан музейында махсус хәрби операциядә булган егетләргә ярдәмнәр әзерләргә өйрәнергә мөмкин булды. Кызлар маскировка шелтәре, кородуш ясау серләренә төшенделәр. Бу мәйданда спортның экстремаль төрен үз итүчеләр җыелган, бәйрәм кунаклары велосипедларда махсус каршылыкларны үтү буенча ярышны да кызыксынып карады. Пасечник Ангелина Николаевна. Яшьләр көне районыбызның тырыш һәм актив яшьләрен хөрмәтләү белән дәвам итте. Район үсешендә тырышлык күрсәтүче егетләр-кызларга яшьләр эшләре идарәсе хезмәткәрләренә рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Төп сәхнәдә шәһәр халкы өчен концерт программасы оештырылды. Кич буе бәйрәм кунаклары өчен Квартал Тюнс рэп группасы Стези төркеме чыгышлары яңгырады. Всем молодым желаем позитивного, прогрессивного развития, чтобы каждый находил свою стезю, чтобы развивался творчески, физически, в любом направлении, в котором он может и думает, что он достигнет успеха. Одилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.